әлі, бізді басармыз әлі, ойнап беріп жырлап биік мейрам жасармыз әлі. Біздің ауыл Шилебіден 200 километр ераклықта яшейбіз. Біз Шилебі өлкәсінен, проблема шунда, что біздің мәктепте татарша бар әлі еще, татар тілі ұзақламай, менімше бір 10-15 жылдан уже татар тілі бізде де юқ болыр деп ойлайым. Барысы да русша сөйлешілер. Садиклан башта мен өзім воспитатель болып ішледім, әзір енді пенсиядамын. Балалар білекейден уже садиктан уже урусша сөйлеше башлады. Потому что, нәнешік деп айтым, өзім даже потому что деп қыстырам енді сөзлеріне. Чүнки біз яртысын, біздің ауылда ярты халық, татар, башқұрт, руслар яшейлер. Ауылы біз бик матур. Проблемасы нәрседе? Еш жоқ. Яшілер кетіп ешлейлер. Олар рус қызларында сайлылар, яш егітлер. Шунан башталайынды біздің, білмем, шу причина деп ойлайм, енді шунын татар тілі бүтіп кетірен. Бұлай біздің бек әйбет сақлана татар традициялар бар, әлекке әбилерінің, бабайларының, нендей ойынлар ойнағанлар, нендей әйберлер кигенлер барысында сақлана сандықларда. Каждый бәйремлерде собан туйлары өте бізде, собан туйларында шул әйберлеріні киіп шығамыз енді біз. Туған тіл клубы ештірдік өзі біздің мәдениет йұртында. Міне шул клуб ашағынан балаларны шақырып, әпкей шәйі деген бір проект ішләдік. Шул әби образын киіндіріп, әбейні шәйлер, үстел шәйлер қойып, түрлі бауырсақлар, қыштылылар пішіріп, балаларны шақырып, міне 7-ші класылар, шул 8-ші класылар, оннан соң 4-ші, 5-шілерін шақырып, алар білән бірге әңгәмәләр үткәріп, алар білән бірге табышмақлар, мәкәлләр шешіп, шулар аша тілімізді сіңдірге тырышабыз. Біз біршылғанық, қайғырғанық, Фәнзилә Хәкимовны бик сағынабыз. Чөнки ул шундай оста оештырушы еді, бик оста шундай, кім деп әйтем, Галимә. Аның бізге берген, бізге 2 тапқыр келген, ел семинарлар өткерген еді, түбәгі бізді ескеткіш білімлі кіші. Шуңа көрі бек қайғырабыз, исәнлік тілейбіз аңарға, келешекте де аның білән әлі бәйләнішілер болыр әлі деп үмітләнәбіз. Бұл бетті түгәрәк ойын міне түрлі түбәклерді өткеріліп, түрлі түбәклерден жиылса, анда бет орысша айтмышлы многообразие бар. Hər bir төбәкнең үзенең bir төрле нәрсә дип әйтим инде, үзенең гореф-гадәтләре аерылып тора, үзенең теле дә бераз аерыла, җырлары да, такмаклары да. Шуңа күрә әгәр дә Казанда гына үткәрелсә, концертный программа булып, миңа калса югалтачак үзенең асылын. Шуңа күрә аны киң җәелдереп эшләргә кирәк. Менә Фәнзилә Хәкимовна оештырган шикелле. Biz fevral ayından beri Түгәрәк oyuna келерге әсерләнәбез. Анан соң ничектер ул тукталып калды. Заявкалар җибәреп тә алар яңадан чакырып алдылар. Biz bu Түгәрәк oyunda инде 2012 елдан бери катнашабыз. Шуңа күрә аның булуы кирәк. Менә шушы соңгы 7 ел эчендә була инде без катнашкан фестивальдә. Biz bütün Россиядәге татарлар белән дуслашып беттек. Ел сайын елына бер тапкыр күрешү ул татарларны берләштерә. Безнең күбебезнең телләрен дә аңламыйбыз, ләкин безне bütün бер нәрсә татар дигән нәрсә берләштерә бит. Сөендергәне шул булды. Инде элегрәк килмәгән өлкәләрдә үзләренең вәкилләрен җибәрә башладылар. Менә бу ел, мәсәлән, Волгоград өлкәсе сөендерде. Аннан шактый күп коллективлар килде. Алар үзләренең традицияләрен саклау буенча эшләгәннәре күренеп торды. Ул фольклор сәнгате халыкка әлбәттә кирәк. Инде ул юнәлеш шул вакытта гына
үсеш ала, әгәр дә аның белән дәүләт кызыксынса. Бу фестивальне көтеп алалар, демәк кирәксенәләр. Шуңа күрә мин уйлыйм, безнең республика җитәкчеләре моны да игътибарга алырлар. Чөнки эстрада җыры белән генә ярак китеп булмый. Фән белән гамәл арасында күпер булырга тиеш. Без күп шактый гына китаплар чыгардык, эзләнүләр бар. Әмма ләкин аны әле фольклор сәхнәсенә алып менү әле ул бик зур эш таләп итә. Менә бу фестиваль нәкъ менә шул күпер ролен үтидер дип уйлыйм. Фән белән гамәл арасы.